Бүген сезнең белән аз гына аудиторияне алып, коронавируска булган вазгыятьне истә тотып һәм инде саклану чараларын күреп, инде администрациягә кергән очрак, кергән вакытта ук сезнең температураларыгызны үлчәп, антисептиклар белән обработка һәм масочный режим белән кердегез һәм Залда да мин инде попросила через одну утырырга, чөнки бүгенге көндә вәзгыять, эпидемиологик хәл районда безнең коронавирус буенча пока стабильно тора, ләкин инде өске сулыш юлларының вируслы инфекциясе белән һәм шул ук вакытта районда, республикада өске сулыш юллары плюс грипп белән авыручылар саны көннән-көн арта. Районда да өске сулыш юлларының вируслы инфекциясе, пневмония белән авыручылар артып тора. Һәм республика буенча, ялгышмасам, 44 очрак менә шушы үткән тәүлектә коронавирус инфекциясе теркәлде. Һәм инде Шушы республикадагы ситуацияне анализлаган вакытта күпчелек шушы авыру трудовой эшче коллективлар арасында барлыкка килә башлады. Инде ул март аеннан ук бара иде, күп кенә егермедән артык республикада трудовой коллектив арасында шушы авыру теркәлү очраклары бар. Мин инде үзебезнең Шушы эпидобстановка осложняться иткән вакыттан һәрбер юридик затка эш төренә карап, нинди эш алып баруына карамастан күрсәтмәләр җибәрдек, торговляга да, общепитка да, пищпромга да һәм инде шул ук вакытта хезмәт күрсәтүче Рынок, базар территориясендә торговый рядларда хезмәт куючыларга да, барысына да шушы таләпләрне, авыруны үзебезнең коллектив эчендә һәм инде гаилә членнары арасында булдырмый калу өчен мөмкинлекләрне файдаланып һәм булдырып эшләргә дип бирелде. Иң беренче нинди генә объект эшләсә дә, иң беренче температурный ультренный фильтр дибез, Эшче эшкә килгәндә температурасын үлчәп кертү. Хәзер инде безнең бесконтактный термометрлар да тәэмин ителеш, заявка бирелсә, кайтарып бирәләр. Һәм шул ук вакытта антисептиклар белән дә өзеклекләр юк. Аптекаларда, торговый сетьларда кулларны эшкәртергә һәм шул ук вакытта кул гына түгел, чөнки вирус өслектә дүрт-биш көнгә хәтле һәм шул ук вакытта обеззараживание үтмәгән өслектә атналарга якын үзенең яшәвен дәвам итә һәм менә шушы сандозрежим үтәлмәгән җирлектә пневмония авыруы килеп чыгарга мөмкин һәм инде ул ковид белән барлыкка килергә мөмкин. Шуңа күрә инде масочный режим, безнең масочный режим бөтен сәүдә предприятиеләрендә һәм шул ук вакытта кибетчеләр безнең маскадан, перчаткадан эшләргә тиешләр. Перчаточный режим отменяться ителде дигәнне дөрес аңламаганнар, ул потребительгә отменили. Кулланучы кибеткә кергәндә Перчатка кибеткә һәм транспортка кергәндә перчатка кимәскә мөмкин, чөнки аның кибеткә кергәндә кулын обеззараживать итәр өчен антисептик булырга тиеш, ишек төбендә и кибеткә кергәндә. Шуның өчен аны отменили, ләкин сатучы Кибеттә эшләгәндә перчаткадан һәм инде маскадан эшләргә тиеш. Маскалар безнең өч сәгатькә бер алышынып торырга тиеш. Аны утилизировать итәргә махсус капкачлы ябык савыт, пакет белән для утилизации маск булырга тиеш. Теләсә кайда прилавка артында ул уже зарарланган, үзенең слюнасы борын борынындагы Сыеклыклар белән дә зарарланган була һәм шул авыру вирус үрчемәсен өчен ул утилизироваться итәргә тиеш. Һәм шул ук вакытта безнең җәмәгать туклану предприятиесендә поварлар көн эш вакытында маскадан һәм перчаткадан эшләргә тиешләр. Чөнки Көн дәвамында аларның температурасын үлчәп тору һәм инде шул ук вакытта эшкә пищевой промышленностьта, ипи комбинатында, сөт, сөт эшкәртүдә тоже масочный режим һәм төренә карап перчаткаларны кулланырга мөмкин. Кайнар плитә янында булырга мөмкин, шуңа күрә эш төренә карап, готовый продукцияне упаковать иткәндә дә һәм шул ук вакытта аны без термообработки продукция кулга тотыла икән, ул перчаткадан эшләргә тиеш була. Эш шулай ук безнең предписаниеләрдә бар, үзенең гаилә членнары арасында өске сулыш юлларының вируслы инфекциясе яки инде пневмония белән авыручылар булганда, эшче үзенең җитәкчесенә җиткерергә тиеш. Һәм безнең инде чит илгә юллар ачылды, чит илдән ял итәргә китүчеләребез дә күп булды. Алар границаны үтеп, без үзебезнең илгә кайтканнан соң, 3 көн эчендә ковидка анализ бирергә тиешләр. Аның анализының результаты әзер булмыйча эшкә керергә тиеш түгел. Әзер булганнан соң Госуслуги порталында ул аның результатын порталга кертергә тиеш. Әгәр дә ул анда керми икән, безгә һәм полициягә список килә через границу үткәннәрнең һәм инде административ чарага тартылырга тиеш булалар. Шулай ук һәрбер хезмәтегезнең, үзегезнең предприниматель кибет тотамы, нинди төренә карап, халыкка җиткерелергә тиеш информация сайттан алып бирергә дә мөмкин һәм шул ук вакытта интернеттан да алып памяткалар белән куярга кирәк ишек төбенә. Сезнең ишек төпләрегездә бар, маскасыз, перчаткасыз обслуживать итмибез. Ә профилактикасын алар инде укып, кулны ничек юарга һәм инде ни өчен юарга, һәм шул ук вакытта маскалардан файдалану һәм социаль дистанция. Һәрбер кибеттә дә лента белән, кызыл линия белән куелырга тиеш ул һәм үтәлергә дә тиеш. Предприниматель бөтен антисептик белән тәэмин итә, маскалар белән тәэмин итә, ләкин безнең сатучыларыбыз аларны тиешенчә кулланмый очрагы да булырга мөмкин. Мин инде район буенча объектларда булам, мониторинг үткәрелә. Хәзер инде мин безнең җитәкчелек без биргән предписаниеләрнең үтәлешен распоряжение алып тикшерергә чыгарга тәкъдим итте һәм инде без распоряжение белән чыкканда шушы без җиткергән предписание буенча пунктлар үтәлмәгән очракта административ чаралар күрелә. Суммалар бик зур, шуңа күрә инде гражданнарга да 15 меңнән, вазыйфаи затка 50 меңнән, эшмәкәргә тоже 50 меңнән, юридик затка 100 меңнән штраф. Элементар әйберләр, зинһар өчен, тиешенчә тәэмин итеп, тиешенчә итеп.